Hayırlı gün muhterem televizyon караучылар. Шираттагы атнаның җомга көнендә сезнең белән туры эфирдә мин Назым Сәфәр булырмын. Безнең халыкта ирне ат белән янәшә куеп сөйләшү гадәте бүген дәйсен. Ир-ат дибез. Чөнки ир кеше атсыз яши алмаган. Атсыз ир канатсыз кыш кебек саналган. Инде бүген ат җыны кагылган дигән гыйбарәне аңламый торган буын үсеп җитсә дә, ат җыны кагылган ир-атларыбыз бүген дә бар әле, шөкер. Бүген без студиягә шундый асыл затларыбызның берсен чакырдык. Рауил Әнвәр улы Хәйердинов 1948 елда Татарстанның Актаныш районы Үмәнәй авылында туа. Урта мәктәпне тәмамлаганнан соң Казан дәүләт ветеринария институтында укый. Мәскәүдә СССР Фәннәр академиясының гомуми генетика институтында аспирантура үтә. Биология фәннәре докторы, профессор, Татарстанның һәм Россиянең атказанган фән эшлеклесе, Татарстанның фән һәм техника өлкәсендә дәүләт премиясе лауреаты, Казан дәүләт ветеринария медицинасы академиясының кафедра мөдире, 255 фәнни эш һәм 10 патент авторы, 2 селекцион казаныш авторы, Татарстан сөтле тукымын һәм татар атларын булдырды. Hayırlı günler öyle bu. Siz hayırlı gün. Şakırımızı kabul etken için bir zor rahmet. Amin şolay olsun. İngiliz sizni kutlarga rüksaytdınız. Çünkü mine yana yıl kirir aldığından gına siz Tatarstan Respublikasının devlet bölüğüne layık buldunuz. 4 dekabrda. 4 dekabrda. Tatar atlar için divanladım değil mi? Tatar atları, onlarını uyuşturup, ölçetu, onlarını terbiyeleu işlerinden bağışlanan işe verdiler bize. Sizin tırışlık bilen de demek eginde Tatar atlı buldu. Ömür boyu atlı bulgan Tatar yangadan atlı buldu. Yangadan atlı. Atlı buldu. Şundan нәрсе дип әйтергә мөмкин. Кайбер кеше әйтә, ярар, Татар дигән атыбыз булды. Хәзер нәрсә нишләргә шуннан соң ул ат белән хәзер утырып йөрибез мин дип заңа чабабызмы? Нишләргә дигән сорау. Шулай Татар атларын булдырдык. Әле ул кадәр күп санлы түгел. Беренче чиратта аның санын арттырырга кирәк. 3000гә кадәр дип әйтик. Әгәр инде менә быел миңа грант бирсәләр, мин авыл хуҗалыгы министрлыгыннан грант бирергә тиешләр, чөнки шушы атларны алга таба ничек яхшырту, алга таба тәрбияләү. Үләп шарында бетте дигән сүз түгелме? Нәсел өчен ничек алып барырга, нәсел эшләрен ничек алып барырга, 10 еллык план мин төзергә тиеш шушы атларны киңәйтү, аларны куллану, үрчетү, яхшырту, хуҗалыкта куллану, яхшырту мәсьәләләрен менә шуңа карарда бу грант белән мин алып барырга тиеш. Менә шушы 10 еллык план. Шуңа күрә менә инде эшләр алып барыла, беренче тапкыр үткәрелде ипподромда татар атлары көне. Менә режиссерларыбыз күрсәтсә, татар атлары көне конкурс үткәрде. Без иң яхшы атларны сайлап алдык. 40 атны китергәннәр хуҗалыктан. Иң арасыннан иң яхшы айгырларны, иң яхшы бияләрне без сайлап, аларга чемпион, иң яхшы ат дигән татар аты дигән бия. Бу республика күләмендә. Республика күләмендә үткәрелде. Бу 14 январьда ипподромда, манежда үткәрелде. Шуңа күрә күрсәтсәгез әйбәт бу. Atlar xatlarını Шушындай менә мәсьәлә беренче чиратта шушындай эшләр алып барыла. Хәзерге вакытта инде хуҗалыклар күбәйгәннән күбәя бара, теләүчеләр артканнан арта бара. Сораучылар бар, именно сораучылар бар. Чөнки әле без индеге токымны чыгарган вакытта кичкенә хуҗалык иде. Фәнис Нәбиев, Теләче Гениатуллин, Сагит, Фәрит Нәбиуллин, Лениногорский. Хәзер инде бу хуҗалыклар уннан артып китте. Әлбәттә дә үстерәләр. Бүтән районнарда да үстерәләр бу атларны. Теләүчеләр бик күп хәзер татар атларын үстерергә. Шуңа күрә безнең инде дәүләтебездә, республикада, хөкүмәтендә татар атларын үстерүгә ярдәм итә. Субсидия биреләме аларга? Субсидия бирелә. Һәрбер айгырга биягә 25 мең акча бирелә. Шуңа күрә бу кызыксындыру татар атларын үстерүгә зур кызыксындыру булып тора. Чөнки ат бит инде ул кадәр нәрсә файда китерә сыер түгел, сыерның сөт сау баласында сатасың, аттан файда табуы хәзер вакытта бик авырлашты. Чөнки инде техника заманы ат белән бик йөк ташымыйлар, ат белән инде сатуда бик ул кадәр киң дәрәҗәдә алып барылмый. Шуңа күрә дәүләт тарафыннан атларга асрарга ярдәм
керек, ансыз гына хәзер булдырып булмый. Чөнки файда алу атлардан бик авырлашты, атлардан инде. Гомумән әйтергә кирәк, тирлекчелектә файда алу авыр соңгы вакытларда. Ролевый ат бит әле ул теге кем әйтмешли теге мәзәктәге шикелле йөк ташу һәм ит ташу гына түгел ул име, ул бит характердә ул. Мен карап торган идем бер көнне видеодан ялгышмасам Леногорскида булдым икән ул аударыш дигән уен үткәргәннәр. Ат өстендә берсен-берсе сөйләп төшү, татарның традициянан килә торган уены дип баралар. Аударышны Фәрит Нәбиуллин кертеп җибәрде. Ул бик актив эшли ул мәсьәләдә. Элеккеге безнең уеннарны, ат белән көрәшләрне, атларны, менә ул инде бу мәсьәләдә, бу юнәлештә зур эш алып бара. Чөнки элеккеге неләрне онтылып бетте бит инде атлар белән. Ничек без уеннар үткәргәннәр, ат чабышы гына түгел бит әле. Инде ат чабышы да хәзер икенче планга күреп профессиональ күзлектән карап чабышы. Күп районнарда ат чабышлары үткәрелми дә инде. Чөнки чабыш үткәрергә аның кешеләрдә юк, яшьләрдә ул кадәр күп түгел, авылларда яшьләрдә калма. Менә Фәнис әйтә, Әлки районында 12 Сабантыйга 12 атны әзерләдем ди. Ләкин атларга яшьләр арасында кеше куркалар, хохлык. Лек бит инде мин үзем әле менә яшь чакларны хәтерлим, бала чагында мин 5-6 ягъни класста укыган вакытта чимәлә тартып, атлар ат өстендәге әүрә килеп ат белән яшәгәннәр. Чимәлә тартып, кибәннәр куеп йөридек. Гомумән ат белән эшлидек инде. Утына кайтадыр, печәнне кайтадыр. Бөтен эш ат белән эшләнә. Безнең авылда кичкенә генә ул бер генә техникада юк иде. Бөтен эш ат белән итә. Утынында кайтадыр, агачында кайтадыр, печәндә әзерләйдек. Һәм ул кешене формалаштырган да бит әле шул. Шуңа күрә минем безнең йорт инде терәлеп торадыр, нигә кәнсә дип әйтәдер инде. Кәнсәгә әти шунда ат караучы булып эшлидер. Шуңа күрә мин кичкенәдән үк атлар белән ат тирәсендә йөрдем. Кичкенә Васил дигән безнең минем иптәшем бар иде. Шуның белән бергә аның әтисе дә шунда эшлидер. Бергә без ат белән ат тәрбияләндек, ат карап үстек. Шуңа күрә атлар миңа бик якын, бик яратам атларны. Бирсен Ходай кайтсын, әкрен генә, чөнки телевизорны теләмәбезме, хәтта авыру балаларын да ат өстенә атландырып сауыктырырга мөмкин дигән теория бар. Бар, андый суллар бар инде медицина тарафыннан. Ролевый татар атлы булды, татарның аты булачаның сыйыры да бардыр инде. Бар. Әйтергә кирәк, Татарстанда гомумән моңа кадәр әле бер генә токымда үз токымы юк иде Татарстанда. Татар сыйыры дигән әйбер юк иде. Татар сыйыры дигән җир. Безнең сыйырлар да, бүтән сарыклар да, дуңгызлар да, бүтән хайваннар чит регионнардан, чит илләрдән ташылган токымнар. Шуңа күрә менә бу мәсьәләдә дөрес бүтән мәсьәләне Мәскәү шәһәр ителәдер. 80нче еллардан 1980нче еллардан соң регионнарга, республикаларга, крайларга директ менә йомшарттылар бу таләпләрне. Һәрбер регион, һәрбер республика үзенең токымнарын булдыра башлады. Бездә дә менә шундый эшләр башланды. Шуңа күрә менә без 85нче елларны башлаган идек, үзебезнең Татарстан токымы чыгарган 20 ел алып бардык бу эшне. Токымны чыгару ул җиңел әйбер түгел, бик озак эшләнә торган әйбер. Ана сыер өчен менә ат өчен 30-40 ел кирәк. Токым сыерларны чыгару өчен 25-30 ел кирәк. Шуңа күрә бу гади эш түгел, бик планлы була. Шуңа күрә 85нче елларны план төзелде. Безнең Татарстан токымын без аны 2005-кә расладык, китереп чыгардык Татарстан. Менә бу экранда күрсәтелгәнчә кара сыер инде ул, име? Аклы кара сыер бу аның төп нигезе элекке Петр I алып барган ише, Петр I яхшырткан Архангельский область, Архангельский крайда өлкәсендә үрчетелгән Халмагор токымы, элеккеге Халмар. Шул нигездә әйтергә безнең Халмагор токымы безнең республикада 1906 елларны барыкка килеп чыга иде. Үгезләр кайта башлады шунда. Шуннан бирле үчелә торган бу элеккеге борынгы токым инде 300 ел элек чыга китереп чыган. Шуңа күрә ул хәзер вакытта технологиялар бик үзгәрде, таләпләр үзгәрде, яңа технологиялар, машина белән савабыз сыерны. Шуңа күрә бүтән ашату ниләр техника башкарыла. Шуңа күрә бу токымнар, иске токымнар бу шартларга бик ярап бетмиләр. Шу менә беренче чиратта шуның аркасында килеп чыкты бу. Аны яхшырту, аны үзгәртү
Bu элекке токымнар уже bu хәзерге шартларга, хәзерге технологиялар бик яраклашып бетмиләр иде. Шуңа күрә безнең инде Татарстанда да шушындый эш башланды. Без андый менә токымнар Халмавыр нигезендә Мәскәү өлкәсендә дә алып барылды шундый эш. Архангельский, Северный дип атала инде анда да шундый эш. Ләкин безнең бездә чыгарган Халмавыр нигезендә чыгарган токым алардан аерылып тора. Чөнки biz иң яхшы 3 токымны берләштердек. Bütün дөньяда иң яхшы сөт бирә торган Калыштин токымын, аның 13-тән 16 өлеше 13 өлеше 16-дан 13 өлеше Калыштин токымына туры килә. Бер өлеште 8 өлеше Халмавыр токымына, бердән 16-дан bir өлеше Безнеңчә әйтсәк 3 в 1 була иде. 3 токым катнашкан, 3 токым шулай. Аларның генотипы шулай инде. Birden 8'den biri Халмавыр, 16'dan biri Чернопёстрый, ola, aklı karalı tokum, aklı karalı. Ул нәрсәсе белән аерылар уйлабый. Ул нәрсәсе белән аерыла? Сөт әйбәт бирәме? Сөт әйбәт бирә. Хәзерге республикада безнең токым 38% тәшкил итә. Малларның бөтен башының исәбеннән. Менә иң яхшы булган токым инде безнең ала токым, аклы каралы токым, безнең Россиядә аклы каралы токым иң беренче, иң яхшы токым дип санала. Безнең токым бу иң яхшы токымнан 600 килограммга күбрәк сөт бирә. Хәзерге вакытта республика буенча 6350 килограмм тәшкил итә. Уртача савым һәр бер сыерга. Бу бик күп сөт дигән сүз. Чөнки әле нәселле хуҗалыкларда 8000 Менә сез уйлап карагыз, 6000 да 8000 сыер үзенең авырлыгына елга, үз авырлыгыннан 10-12 мәртәбә күбрәк сөт бирә. Бу организм өчен бик зур нагрузка. Сыер организм өчен. Хәзер инде сыер диге хайван гына түгел, ул машинага әйләнде. Сөт ясаучы машинага әйләнде. Шуңа күрә менә бу селекциянең нәтиҗәләре, Ләкин бит уйлап, адәм баласының нәфисе һаман да үсә бара. Зуррак тагы да күбрәк сөт сава торган дип чит илләрдән кайтару мисалларын беләбез без ниләргә фермер хуҗалыкларына. Бу үзен үзе аклыймы икән? Сез ничек уйлыйсыз селекционер буларак? Мин бу мәсьәләгә бик ул кадәр нәрсә дип кирерәк карыйм. Чөнки дөрес әйтәләр хуҗалыкларның хуҗалык җитәкчеләре миңа күбрәк сөт кирәк, менә миңа бирегез шундый үгезләрне. Аның анасы 12000 литр сөт бирсен, 20000 литр сөт бирсен. Ләкин әйтергә мин бит әйтеп киттем инде. Әле белә бу 6350 килограмм да сыер өчен бик зур нагрузка. Ул аның организмына начар тәэсир итә. Аның гомерен кыскарта. Хәзер элеккеге сыерлар менә 2500 биргән сыерлар 8-12 ел яшиләр иде. Хәзерге сыерлар менә шушы нагрузка аркасында, авырлык аркасында бузау китерә, 2 бузау китерә. Һәм авыртуларда күп килеп чыга. Авыртуларда күбрәк кирәк. Шуңа күрә дөрес менә бу таләпләр инде миңа 12000 бирегез, анда 15000 литр сөт бирә торган сыерлар кирәк дип әйтү, бик үк дөрес нәрсә түгел. Бу бүтән проблемаларны китереп чыгара. Организмда бүтән проблемаларны, сәламәтлеккә, аның бузау үстерүгә, бузаулауга аның тәэсире бик авыр. Чөнки элекке сыерлар теләккә киләләр иде, үзегә теләккә инде. Бер айда, 2 айда киләләр. Хәзер бу процесс бик узын айды. Алар хәзер инде 100 көннән соң, 120 көннән соң гына теләккә киләләр. Теләккә килсә бик әйбәт. Шуңа күрә проблемалар арта бара. Безнең республика, безнең шартлар өчен бик яхшы инде ул 6000 килограмм товарлы хуҗалыкларда, нәселле хуҗалыкларда 8000 килограмм. Шуңа күрә мин әйтер идем, менә хуҗалык җитәкчеләренә һәм терлек асраучыларга артык укмагыз мондый белә. Чөнки бүтән проблемалар, тагын да катлаулырак проблемалар ашату мәсьәләләрендә, тәрбияләү мәсьәләләрендә, ветеринария мәсьәләләрендә проблемалар
проблемалар нык артачак. Ул зур расходлар сорый башлаячак бу проблемалар. Үзен акламаячак ул. Үзен дә акламаячак. Шуңа күрә безнең өчен, безнең шартлар өчен менә 6000 килограмм товарлы хуҗалыкларда, нәселле хуҗалыкларда 8000 килограмм бик яхшы күрсәткеч. Без бит берни чагыштыра алмыйбыз. Америкада бар анда, ни Израильдә 12 мең, 18 мең кило бирә торган сыерларда. Ләкин анда бүтән шартлар бездә кебек 20-30 градуслы салкыннар юк аларда. Җирле шартларга яраклаштырылмаган. Адәм баласы тагын да бер нәрсә уйлап тапты. Хәзер сөт зыянлы икән. Сөт урынына сөт булмаган әйбер, не молоко дигән әйбердә куллана башладылар. Ягъни мәсәлән бөтен әйберләрне тутырасың да, кешегә бирәсең дә кирәкле маддәләр, менә шул сиңа сөт була дип әйтүчеләр. Менә сез селекционер буларак, галим буларак, биолог буларак аңлатыгыз әле. Сөт зыянлымы кешегә? Сөт зыянлы түгел, сөт бит ул табигать тарафыннан яратылган, ул табигать яңа туган бозаулар өчен, яңа туган балалар өчен яратылган. Алар өчен табигать тарафыннан яратылган мәддә. Шуңа күрә ул берничектә организм өчен начар ни тәэсир итә торган мәддә була алмый берничектә. Менә бер карап торга сөт бик гади гына инде, гади эчемлек дип әйтергә. Порошок салдында булаттыңмы? Менә минем бер китабым бар монда, белки молока дигән, белки молока. Менә бу китап белки молока. Мин сөтне бик катлаулы мәддә, бик ул карап торга гына гади, бик гади. Монда 20дән артык аксым, 20дән артык аксым менә бу китапта язылган. Һәр бер аксымның генетик ниләре бар, фракциялары бар. Һәр бер аксым беталакта глобулитан, эльфисказин. Аларның һәр берсенең аерым әле генетик мутация аркасында барыкка килгән аерым ниләре бар. Шуңа күрә фракциялар, шуңа күрә сөт бик катлаулы, аны булай гына ясап булмаячак, тиз генә ясап мин әле бишекленәм, аны ясап та булмаячак бер ничектә. Сыердан чыккан сөтне ясалма рәвештә ясап булмаячак, бер качан аны кабатлап булмаячак ул нәрсә. Бу состав. Ролевый менә дәвам итә торгандыр инде шигез менә минем сезнең алда, безнең алда ята торган план селекционный племенной работа дигән отчетыгыз ята. Тагы нәрсәләр эшләргә җыенасыз? Тагы нәрсәләр чыгарырга җыенасыз? Әйтергә кирәк, кеше уйлый торгандыр инде, гади кеше менә селекция мәсьәләсе стихийно алып барыла, аны бернинди плансыз, нисез, юк планны рәвештә алып бара. Бөтен республика нәрсә бара, нәрсә нинди үзгәрешләр бара селекция өлкәсендә, ул сарыкчылык булсын, ул дуңкычылык булсын, ул атчылык булсын, барысында планны рәвештә алып барыла. Бу планнарны мин эшләй башладым инде 80-90 елларда, 89 елны, 1 елны, 10 еллык планны эшләдем. Шуннан бирле мин менә беренче чиратта менә атлар буенча да шундый план эшләнәчәк. Алга таба ничек эшләй алып барырга сыерлар буенча инде әйттем, 90 елдан бирле мин 10 еллык, 15 еллык планнарны эшләп киләм. Менә хәзер вакытта план эшләнде, менә соңгы 5 елга 20, 21, 25 мин былтыр гына эшләп бетердем бу эшне. Шушындый планны рәвештә эш алып бара. Бу планда каралган ничек нәселле эшләй алып барырга, нинди үгезләрне кулланырга. Әлбәттә менә дөрес кулланмасаң, теге туган родственный инбридинг дип атыйбыз инде. Инбридинг зыянда салган мөмкин. Чөнки хәзер вакытта менә искусственно каплаталар бит инде сыерларны, ясалма рәвештә. Ясалма рәвештә каплатканда һәр бер үгездән элек аладыр инде 100 бозау, һәр бер үгездән 80-70 бозау аладыр. Хәзер вакытта бу усул белән һәр бер үгездән аларга мөмкин меңәрләп. Әгәр аның генотипы дөрес түгел икән, анда ниндидер дә кирәкмәгән нәрсәләр бар икән, нигезендә, нәселендә. Бу инде ул бер-ике бозауга гына бу нәселне бу геннарны бирми, ул меңәрләп бирә. Шуңа күрә бу мәсьәләләр бик катлаулы, бик аны синтекләп эшләргә кирәк, бу нәрсәләрне алып барырга кирәк. Рәхмәт, әңгәмәгез өчен. Сөйләшүбез азагына якынлашты. Алга таба да İşiniz devamlı bulsun, süyünüşlü bulsun, neticeli bulsun. Rahmet. Biz söyleşip bitir almadık indi, tavuklar da var. Alarına ikincisi söyleşip okalayındı. Tavuklar da var, kurtlar da var. Zamanında dünyanı aykagan tatar atları көңілібізде, yüreğimizde yerlenen kiliştirsin degen tilekte, bugün sizin bilen sağ bulaşam. İsenlikte görüşük.